Алдагы кытлау сәламебез хөрмәтле милләттәшебез Хасанова Халимә Исмаил кызы өчен яңгырый. Бүген ул үзенең 70 яшьлек олы юбилей тантанасын каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны улы Рәшид килене Гүзәл бала аныклары белән, кызы Рәшидә кияве Наил гаиләләре белән, кызы Наилә кияве Раил гаиләләре белән котлыйлар. Безнең газиз кешебез 1951 елның 10 гыйнварында дөньяга аваз сала. Сугышта булган әтисе Исмаил, әнисе Халидә өчен бар балалары да бик кадерле булып үсәләр. Авыл баласы буларак үскән әниебез әлбәттә бар эшкә дә өйрәнеп үсә. Бары 17 яшендә әтиебез Рафаилны очратып кияүгә чыга. Мәхәббәт белән янган парның 3 баласы туа. Тик парлы канат аларга кагарга озак язмаган була. Бары 23 яшендә әниебез 3 баласын тотып ялгыз кала. Әткәебез юл һәлакәтенә эләгеп вафат була. Әлбәттә, бу әнкәебез өчен олы кайгыга әверелә. Ләкин бу кайгысын җиңеп чыгып, балаларны үстерергә кайнатасы аңа ярдәм итәләр. Әниебез безне үстерер өчен бер затка да мохтаҗ булмыйк дип эшкә урнаша. Барыбызны да укытып, олы тормыш юлына да бастыра ул. Бүгенге көндә ул улының гаиләсе белән тату килеш бергә яши. 7 оныгы һәм 2 оныкчасы аның иң олы бәхетләре булып торалар. Без барысы өчен дә аңа баш иеп рәхмәт укыйбыз. Кадерледән дә кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизыбыз безнең. Син бөтен гомереңне, бөтен җан-җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Безне тормыш сөючән, тырыш, белемле итеп үстердең. Синдәге күңел сабырлыгына таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән якысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кычып юатучыбыз да син кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә һәрбер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә, без туган йортыбызны сагынып очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар, үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен. 70 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син. Мәрхәмәтле дуска, туганга. Туганнарың барысы сине хөрмәт итә. Киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү бер ни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсин игелек. Хәләл кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Халимә Исмаиловна, бала аныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән.
Шатлыкка күмелеп Тагын, тагын, тагын да Фәрештәгә Тиң гүзәл зат Безнең өчен горурлы Сокландыра барыбызны Синдә булган сабырлык Теләкләрнең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләрнең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Кешелекле уңган булган Тик кадерле син безгә Парлы җырлы гомерләрдә Җитче әнием син йөзгә Юбилеем менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да күпме гомерләр